Сәлем, бүгін сізнің білін мен біз қораяшақпыз нендей хабарлар бар екен Татарстанда, я бітен біздің Идел Урал, Сібірде, біздің республикаларымызда нендей хабарлар бар екен. Бүгін Татарстаннан қаңына қарайбыз. Бірәнінде сіздің хабарларыңыз болса комментарийларда yazығыз, лайклар қойығыз. 100 метрлік Түбәтәй тауыр турында ишеткәнегез бар ма? Аны Қозандай тізімейшеклер һәм ол булачак Түтеш районында. Менә булай ул булачак. Булырга тиеш иде ул 100 метрлы, менә мондай биеклектә карый торган нәрсә инде. Баштан кичерткәннәр 30 метрга, аннарысын менә мондай Түтеш районында калдырганнар. Ел мотор, ничек тә булса, ләкин ул озынрак булса, тагын да моторрак булыр иде. Теге 150 метрлыга кадәр. Чөнки 100 метрда булганда, менә рендерларда күренеп тора, ул әзрәк, ничегрәк тора. Минем буенча ул бер 150 теге зур булырга тиеш, инде озын булырга теге ниндидер архитектур дан булыр өчен ул ниндидер я озын әйбер булырга тиеш, ин озын әйбер шәһәрдә я нәрсәдер шундый. Ярар инде теге бик куркыныч түгел дип әйтеп була. Минханов сөйләгән Татарстанда булсыннар дип акбарслар. Без аларны сакларга тиеш. Бу чынлыкта кызык әйбер, минем буенча. Ничә бул кызык? Килгәннәр Монголиядан, Казакъстаннан, Кыргызстаннан, Таҗикстаннан экспертлар инде. Булышыр өчен. Монда ясаргадыр инде аны. Минем өчен бу кызык әйбер, чөнки ул чынлыкта инде безнең бит инде символыбыз, шуңа күрә шуның өчен узакламый түгел булган Каюм Насыйриның юбилее 200 ел тулган. Миңа ошамады, күп кеше аның турында уйламады. Бу бик начар. Метро турында күп сүзләр буладыр инде. Метрога 6 миллиард сум кирәк икән, 9 поезд алыр өчен. 4 яңа тукталыш була дип әйтәләр. Тулпар дигән, Зеланд дигән, Академ һәм 100 ел ТССР дигән. Ярар. Моның турында инде бер нәрсә дә әйтә алмыйм. Ошаса, бу хәбәрләр турында рубрика лайк куйгыз, комментарий языгыз. Ошамаса, әйтегез нәрсәсе ошамады, комментарий языгыз. Һәм онытмагыз минем каналым артыннан карарга һәм минем каналыма язылырга.